Фирүзә Жамалдинова. Хыянат. Ул бызга яна балта ұшы белән суқты. Бәке кырыйындагы үткен, үтә күренмәле уалган пыяладай кисәкшекләр теленеп, шупылдап суга шумды. Яна суқты. Яна бармагы хәтлесе кителде. Суққан сайын бызга әүрелгән йөрәкнең бер кыйпылчыгы очты диярсең. Куллары суыктан кызарып бетте. Гүя үше, ачуы, нәфрәте шушы балта түтәсе иде. Аның белән хәзерге халәтендә ул бүтән дөньясын кырып бетерә аладыр кебек тоелды. Хатын тора-бара балтаны урыныннан кузгатырлык та хәле юклыгын чамалады. Шулайда ничек күтәрә алам икән соң мин аны дип уйлап куйды. Фани дөньяның мәхәббәтсез көннәре аны соққалап, каккалап, теткәләп бетергән иде инде. Җеп эзәрлек көчен дә калдырмаган икән бит әнә. Ул балтасын атып бәрде дә боз өстенә сузылып ятты. Авырлык белән булса да, әкрен генә шуышып, сул җилкәсен бәке авызына якын китерде. Терсәкләренә таянып, гәүдәсен аска этеп карады. Бәкенең авызы кечкенә иде. Башын тыкты. Боз авыз кылычтай үткен үтә күренмәле тешләрен шыкырдаткандай булды. Тик ул аны йотарга әзер түгел иде. Күрәсең, һич сиздермичә генә ни бары бит тиресен умырып алды. Хатын сискәнеп китте. Ул бәкедән башын күтәрде. Җәрәхәтеннән көмештәй боз өстенә кып-кызыл тасма сузылып төште. Хатынны бу үкенеч шыгырдан чыгарды. Сыймыйм, диде ул. Ник сыймыйм икәнсең мин һаман? Син дөньяга сыймыйсың түгелме, дип пышылдады эчке бер тавыш. Гүя ул бәке авызыннан ишетелде. Хатын кычкырып елап җибәрде. Бала чагында аны кабартма дип үртиләр иде. Бигрәк тә күрше малае Рәмис инде. Менә хәзер күрсеннәр иде ул үртәүчеләр. Юка диярләр иде мөгаен. Жан тынычлыгы кашкан ничәдер еллар эчендә сулыгып, кибеп бетте. Коры сөяккә калды бит менә ничек. Әле шул көенчә дә сыеп булмый икән бит. Хатын яна бәке авызына башын тыкты. Аста хәрәкәт барлыгы, каядыр тирәндә, бик тирәндә су шаулаганы ишетелде. Су астында колакка кар шыгырдаганы чалымланып китте. Әйтерсең, тирәннән күтәрелгән дулкындай аңа табан кемдер якынлашып килә иде. Шул мәлдә пәлтә якасыннан көрәк кадәрле кул эләктереп алды да аны читкә алып ташлады. Хатын шапылдап килеп төшкәч тә боз өстеннән шактый шуып барды. Нишлисең син? Нишлисең синә? Дип кычкырды ул кое төбеннән килгәндәй салкын тавыш белән. Ник син минем арттан йөрисең? Диде хатын. Тәмәке тартырга чыккач, балтага күзем төште. Карасам урынында түгел, дип сөйләнде ир. Язгы боз ястык калынлыгы булса да ышанма дигән булалар тагын. Убылып та китмәде бит, хәерсез. Өлгерә алмадым, дип пышынды хатын эчтән генә. Балаларны уйлар идең ичмасам. Ир бу сүзләрне читкә караган көе генә әйтте. Син уйламагач, хатын әле һаман боз өстендә утыра иде. Ул тәненә салкын үткәнне дә туймады. Я, нишлим соң инде мин, Илдария, диде ир. Тәмәкесен кабыза. Артыңнан илеңә кайттым. Ә син һаман менә шушы боз утрауы кебексең. Хатын дәшмәде. Син һаман ут эзләдең инде. Йөрәгеңә ут төшкәч соң, ут төшкәч нишләмәк кирәк дигән уй күңелен көйдереп үтте. Алар бер өйгә икесе ике юлдан кайтып керделәр. Колына балта тоткан ир алдан атлады. Хатын уравышрак сукмактан юл алды. Кайткач та бер сүз сөйләшмәделәр. Өй тулы бала ашарга эзләп һаман кәстрүл капкачын шалтыратты. Кайсыдыр чиста кием эзләп шкафларын актарды. Аларга әни кирәк иде. Кайсыдыр чидәге пәлтәсенә үрелде, буе җитмәде. Ир кузгалып киемне алып бирде. Купкан идән тактасы яман шыгырдап куйды. Йортка әти кирәк иде.
Ир миш авызына кадалып тәмәкесен пыскытты. Иртәгесен хатын үлмәскә уйлады. Тик аңа яшәмидер дә сыман тоелды. Көндә таң алдыннан ире кайтып кергәнче керфек тә какмаска ияләнде. Үзе ул да бит адәм баласы, җаны теләгәнчә яшәргә хаклы дип уйлый иде. Кайчак шулай уйлаганы өчен ае гакылын гаепли, үз башына тукмак белән тундырасы килә башлый. Һәм шул кызган мәлендә кайда булса да ерак-еракларга чыгып югаласы. Фирүзә Җамалетдинова. Хыянәт. Җәйге бер иртәдә таралып йоклап яткан балаларын йомшак кына кочаклап үпте дә, авылдан калага юл алды Илдария. Утырыгыз, мин сезгә урын бирәм, дип эндәште Илдария, эшләпәсен кыйгайтып кигән карчыкка. Карчык күтәрелеп тә карамады. Ул күзләрен тартыштырып кыса-кыса автобус билетыннан бәхет эзли иде. Әбекәй билетны битенә әле якын ук китерә, әле ерагайтып карый. Барыбер дә соннарны күзләре шәйләп үк бетерми иде күрәсең. Һәр кем яшьлектә калырга, бәхетле булырга теләй шул дип уйлап куйды Илдария, үз алдына гына елмайгандай. Бәхет күзгә күренми торган бер мөгъҗизадыр инде күрәсең. Мин сезгә урын бирәм, утырып барыгыз. Илдарияның кабатлавын карчык тагын ишетмәде. Ул аның кып-кызыл иннеге иренендәге җыерчыклары өстенә ягылып, аларны тагын да тирәнәйтеп җибәргәнлеген күреп алды. Яше дә бар югыйсә, үзен нәкъ балачагы кебек дип уйлап куйды. Һәм бармаклары үз кулынында билет барганлыгын искәртте. Соннарны башта икегә аерып куясы да, башта бер яктагы өчесен, аннары икенче яктагыларын кушасы. Әгәр дә ике якта да соннары тигез икән, бу инде бәхет дигән сүз. Тик Илдариядән бәхет бик ераклашканы мәгълүм булды. Хатын кәефсезләнеп иреннәрен турсайтты. Оның мондый юк барга игътибар юнәлтер вакытымы? Теге бәхетсез карчыкка ияреп кенә инде. Шул мәлдә ул кинәт айнып киткәндәй булды. Бу ят шәһәрдә кем соң ул? Кая бара? Әлбәттә сорауларына җавап таба алмады. Хәер, булай да аның һәр көне билгесезлек иде. Моңарчы да шулай яшәде ул. Яшәде дип була микән соң? Әллә нинди синдиләр иде кызлар аңа. Күзенә карап шулай әйтсәләр дә, ул моңа бер тамчы да үпкәләмәде. Әллә ниндилеге шуннан гыйбарәт. Кыз яңалыкка умтылучан булды. Урманга чыксалар да, ул еш кына адашып кала, елга буена төшсәләр, әллә кайларга китеп югала. Әбисенә ияреп, чит авылларга кунакка барырга атлыгып торыр иде. Ят шәһәрләр күрү аның мөгъҗизага тиң хыялына әйләнде. Андагы ыгызыгыга түзәр чама юк. Машина да, кеше... Шул кадәрле тыгызлыкта да яшәргә теләүчеләр бар икән якты дөньяларда, диде күрше кызы Зәмирә. Казанга апаларына кунакка барып кайткач. Мин дә шундый да яшәргә теләр идем, дигәнен сизми дә калды Илдария. Анда тынчу да әле, беләсең килсә, дип кашларын җыерып әйтеп куйды күршесе. Булса соң, шәһәрдә яшәргә теләүчеләр барыбер дә күбрәк бит. Гомер язының алгысулы, күңелнең җәйге рәшәдәй уйнаклап торган мәлендә аларга Үзбәкстан якларыннан әтисенең сеңлесе кайтып төште. Сине алырга кайттым, балам, диде ул. Синең өчен кайттым. Минем өчен, дип гаҗәпләнде кыз. Шуннан кадәр минем өчен кайттыгызмы инде, апа? Матур-матур шәһәрләр күрсәтермен мин сиңа. Бу якларга әйләнеп тә карыйсың килмәс аннары, дип серле елмайды кунак апасы. Кыз узын муенын суза төшеп, колакларын шымрайтып, аны тыңлап утырганда үтә дә ләззәтле хисләр кичерде. Рәмис ни эшләр иде икән аннары, дип уйлап алды. Шират көтүенә кем белән чыгар иде икән? Кем белән үртәшермен нансың? Сабыйлыктан үсмерлеккә таба авышкан гомер кояшын ул шул мәлдә гадәттәгедән яктырак итеп күрде. Үзбәк иле бик ерак ул, балам.
үскәчтә өлгерер идең әле, диде әнисе ризасызлыгын белдереп. Бер дә янымнан җибәрәсем килми шул үзеңне. Кыз уйларыннан бүленде. Мин анда шәһәрләр күрергә генә барам бит әнием, дип куйды. 16 яшьтә шәһәр генә күреп йөрмиләр, дип төзәтмә кертте кунак апасы. Эшкә урнашырсың, бездә калырсың. Әниеңә дә җиңелрәк булыр. Синнән башка да дүртәвәле аңа. Әнисе аның күзләренә сорау катыш гаҗәпләнү аша карап алды. Аннан үз сөягем үземнән бер дә артык түгел тәгъзимә. Алай димәле син, дип апасын төзәтеп куйды. Капкадан чыгып киткәндә дә әнисе үз алдына нидер сизенгәндәй, хәерлегә булсын балам, хәерлегә булсын берүк, дип пышылдады. Кайтып җитәрмен мин әнием, озак тормам, дип шыркылдап көлде кыз. Көлә-көлә чыгып китте ул туган йортыннан. Фирүзә Җамалетдинова. Хыянәт. Әтисе үлгәч тә түтиеннән бер хат килгән иде. Кулдан килгәнчә ярдәм итәрмен дип язылган иде анда. Димәк, сүзендә тора белә торган туган инде ул. Әнисе дә мөгаен шулай уйлагандыр. Ул көлә дә белми торган бер кешегә әверелде. Кешегә дә түгел, өрәккә бугай. Кеше булса, үз тормышы белән яшәр иде. Илдария кеше тормышы белән яшәде. Апасы аны урам тутырып, гөлҗимешләр, розалар, алиандрлар чәчәк атып утырган үзбәк иленә алып килде дә, бер танышының камыш кышлакта гомер итүче энекәшенә сатып та җибәрде. Әйе, сатты ул аны. Чөнки шушы ир заты кулыннан алып, акча санап торганын кыз үз күзләре белән күрде. Бик яшь бит, бала гына бит, дип куркыбрак карап торды аңа үзбәк ире. Шим кара күзләрен йылкылдатып. Кыз бала бүрек ташлагачта егылып китмәсә, кияүгә барыр вакыты җиткән булыр, дип аңлатты апасы. Адәм баласына Ходай ала карга гомере дә бирмәгән. Һәммәсе үтә дә китә. Иң мөһиме матур торыгыз, дип өзек-тезек җөмләләр сипте ул. Кызның кирфекләре тетрәнеп китте. Мондый хәлне башына сыйдыра алмыйча, «Апа, мин әнием янына кайтам», дип йылый-йылый түтиенең аякларына егылды. Тик түтие аны ишетергә дә теләмәде шул. Баласын тугры мөселманга кияүгә биргән ата-ананың урыны җәннәттә булачак, сеңлем. Никахтан син генә кача алмассың. Ират хатыныннан 9-10 яшькә олы булырга тиеш ул, дип үзенә таяну ноктасы әзерләде. Хыянәтче син, апа, син туганыңны сатасың. Мин синең бәхетле булуыңны телим. Безнең туган якларда әниең янында аш яшәүләре әллә рәхәт булыр дип уйлыйсыңмы? Кара менә бу кышлакка. Йорт сайын диярлек татар кызлары биредә. Җимеш ашап кына яшәрсең. Безне авылдан ник чыгып киткән дип беләсең син? Ачлык үзәккә үткәнгә бит. Әнә шулай чит дөньяда чит кеше булып яшәп китте Илдария. Сагыну сагышлары йөзләренә инде. Әнисен, туган йортын, туган авылын, аның һәр күзәнәге сагына иде. Сагыну аңа табын янында аш исе булып килеп бәрелде. Ачлык чырлары онытылып китте хәтта. Өрек үзгәндә алма бакчалары күз алдында биеште. Яшь килен ни кушсалар, шуны эшләде. Ни күтәрсәләр, шуны күтәрде. Вакыты булган сайын кир уды. Һәр кир уганы сайын Рәмисне искә төшерде. Һәм менә бу юлы кирләрне генә уып битерәм дә, аннары авылга кайтып китәм дип уйлый иде. Тик кайнылары бик күп иде шул. Кара шутыр малайлар ни кисәләр, шуны кирләндерделәр. Һәм йомшак куллар тылсымын көткән кием салым көне буена иксез-шиксез таудай өйлә торды. Илдарияның аларны уа-уа куллары тала, аркасы манма суга төшә. Шайкап илгәнче кайдадыр китү теләге дә сүрелеп куя иде. Үзбәк якларында киленнәрнең бик кыйммәт торганлыгын ул соңрак, бераз яшәгәч кенә белде. Яшь, бик яшь иде шул ул.
Иренә булган салкынлыгы кайын анасының да эшен пошыра. Шуңардырмы ул һаман улын мактый. Минем улым кебек акыллы, изге, күңелле баланы син кайлардан тапкан булыр идең икән ди. Киленен шәнче балу җаен эзли. Сирәк булса да, җитлекмәгән дип тавыш күтәреп куйган чаклары да булыштырды. Хәтта бер тапкыр апасына заман-аман сылу гына яман дип зарланып та алды. Бик яшь бит әле ул, диде апасы. Тай типсә, нык тибәрде бит. Илдария бу сүзләргә үпкәләргә кирәклеген дә уйламый. Кир уарга дип бакчага юнәлә. Һәм менә уып кына битерәм дә кайтып китәм дип кабатлый. Шулай кабатлый торгач, 3 ел вакыт үтеп тә китте. Фирүзә Җамалетдинова. Хыянәт. Беренче уллары тугач, җитлекмәгән дип тәкрарлап торган кайнанасы да алыштырып куйгандай булды. Бала бишеге тирәсеннән бер генә карышта ары атламады. Башкача килененә дә саксыз кагылмады. Тик Илдария үзендә буй-буй сырлы йылкылдап торган атлас күлмәкле кайнанасының игътибарын да, иренең мәхәббәтен дә кабул итәрлек көч таба алмады. Бу карашлык аның җан ярасын торган сайын тирәнәйтә барды. Ул инде елмаюның да ни икәнен белми башлаган иде. Көзгегә карагач, үзе дә аптырап китте. Шул арада аның ике яклап чигә чәчләре агарып чыккан түгелме? Ул ышанмыйча аларны кат-кат тотып көзгегә якынайтып карады. Беренче кат күргәндә, "Һай, матур бу татар кызы" дип сыкланганнар иде бит аңа үзбәкләр. Күзләреннән нур агыла дигәннәр иде. Мыскалы булса да калды микән аның шушы елларда. Авылда да шулай сакландылар аңа. Рәмис тә уйнарга чыккач, кирфегеңне тотып карыйм әле дип артыннан йөгереп йөри торган иде. Их, әти исән булса, апа да булай кыланмас, шәһәрләр күрсәтер, кунак итәр дә, үзе үк кайтарып куяр иде дип фикер йөртте ул. Шуңадырмы, Илдария һаман ятим бала чагында яши. Ятимлек ул кыллык икән дип уйлый иде. Үз башына төшмәсә, акча бәрабәренә кешеләрнең кеше сатып җибәрүләренә ул мөгаен ышана да алмас кебек. Аны хәзер бер нәрсә тота. Үз балаларын ятим итмәү. Бу дөньядагы иң якын кешеләре, уллары һәм кызы белән туган җирендә түгел, шушы тарафларга китереп, тәүге кат очраштырган Худайга аның җанында рәхмәтле хисләр уяна башлады. Бу мәлдә ул Рәмисне уйлап куя иде. Ничек ярата бит ул аларны. Һәммәсен туган көненнән үк бер төрле итеп ярата. Кир уарга чыккан җиреннән дә сагынып, атылып өйгә кирип җитә. Хәтта сагынудан баласын кочаклап елап та җибәрә иде. Кайын анасы каршында ана булуның бик зур дәрәҗә икәнен дә тоеп торды ул. Тик ниндидер салкынлык аңа һаман яшәргә кымачаулый. Язмышының ярты ягындагы өметсез, караңгы көннәр аның яшәешенә әверелгәндер сыман иде. Кир уарга чыккач, кайчакта ире аның янәшәсенә чыгып утыра. Эшең биттеме әллә? Синең яныңда торасым килә. Хатын нигәдер аның үз янында торуын теләми. Шуңа тамак кырып кына җавап кайтара. Ник дәшмисең? Тик. Ярар алайса, кирип китәрмен. Ул авыр гына өйгә кузгала. Өченче баласы тугач кына ул иренең дә кызганыч хәлдә икәнен аңлый башлады сыман. Бу салкынлык аның үзеннән бөркелә. Хәтта кайчак ире аның күз алдына айсберг өстендә утыручы аюдай килеп баса. Боз тауларын ишеп йөри-йөри, кайнар йөрәге инде туңгандыр кебек тоела башлый иде. Туңган йөрәкне мәхәббәт кенә эретә алганын да сиземли сыман югыйсә. Бөркеткә тау кирәгендә тоемлый әлбәттә. Тик ни эшләсен соң? Ике йөзле булып яши беләмени Илдария? Ул ирен хыянәт, алдашу, эшкешелек юлына этәрде. Үзе этәрде. Кайчакта иренең апасына акча биргәнен исенә төшерә дә, сатып алган кешегә шул кирәк аңа. Ул бит минем җаным белән хисаплашмады.
тәнемне генә кирәксенде дип фикер йөртә башлый иде. Әлбәттә, иренең яхшы кеше икәнен дә күрә. Аңа күлмәкләрнең кешедә юкларын алып бирде ул. Яулыкларның ефәкләрен юнәтеп бәйләтте. Балаларым дип үлеп тора. Башта ул да эштән кайткач та сәбәп табып бишекләр тирәсендә кайнашты. Үсә төшкәч, дәресләрен карашты. Кул арасына керергә, керәк-сәнәк тотарга өйрәтте. Ир гомере буена хатыныннан бер генә мәртәбә булса да йомшак сүз ишетергә теләп, аны көтеп азаплана иде. Тик юкка. Кайчакта Илдарияның да әнисенә шын дөресен язып җибәрәсе килә. Апасының чүпрәк саткандай сатып җибәрүендә, гомеренең әрәмгә үтүендә, кирләрен юып бетерүгә кайтып китәсе килүендә, күрше Рәмиснең кай тарафларда икәнлеген белергә ымсынган чаклары да юк түгел. Ләкин әнисе буларның берсен дә ишетергә теләмәячәк. Төшкән җиреңдә таш бул, я язмышыңа шулай язылгандыр кызым, килешергә кирәк диячәк. Кияүдән кайту бер дә дан дәрәҗә түгел, түзәргә тырыш. Түзеп яшәүче бер син генә мәллә диячәк. Кешен әйтер дип тә өстәргә мөмкин әле. Дөресрәге, бу сүзләрдән ул үзе дә курка иде шул. Бер тапкыр ул тезмә тауларга чыгып, эш серен түкте. Әзрәктән бу хәл бөтен кышлакка мәгълүм булды. Монда тауларның да кылагы бар, диде апасы үзенә чакыртып. Башка юлы анда барма син, үземә килеп сөйләрсең. Кирегә юл юклыгын хатын яхшы аңлый. Шуңа апасы авылга кайткан төмсә көнне каһәрли һаман кир уа бирде. Фирүзә Җамалетдинова. Хыянәт. Еллар үтте. Кайнанасы да гүриясе булды. Балалар да исәя төште. Тик ике арадагы салкынлык инде бузга ук әверелде кебек. Чөнки Илдария иренең Рәсәйдән күчеп килгән үз урамнарындагы уйнак Наталья янына йөрүен ишетте. Бу хәбәрдән соң тормыш мәгънәсен бөтенләйгә югалтуын аңлагандай булды. Ул караңгы төндә ире кунарга да кайтмаган иде шул. Гүя аның күңел капкасын җил кыйный. Гүя ул кайрылырга тора иде. Әллә яратам микән мин аны дип үз-үзенә сорау бирде хатын шунда. Сатылган кеше кыл була. Кыл ярата алмый ул, дип кабатлады сыман төнге тынлык. Һәм гомеренә бер генә көндә аны ярата алмавына үкенеп, ачы әрнүлек күз яшьләрен түкте ул. Ә иртән иренең күлмәген юып яткан җиреннән сабын күбегенә баткан кулларын алъяпкычына сөртеп, аны салып өйалды кадагына элеп калдырды да, киемнәрен сумкасына тутырып, балаларын ияртеп өйдән чыгып та китте. Юлган чыккан кеше ялгыз түгел ди. Вокзалга аны таксида китереп куйдылар. Чакрымнарга сузылган тау тизмәләре, шелтер сулы арыклар, ирек агачы күләгәсендә кир уа торган ләгән, кандай кызыл алиандрлар, һәммәсе артта калды. Бу дөньяны ул үз итә алмады шул. Үзен дә нигәдер чит иттеләр кебек тоелды. Бөтенләйгә кайттык, диде ул әнисенә. Ирең хатын дәшмәде. Балаларны шишендерде, ул арада чәй кайнап чыкты. Тиз генә табын әзерләделәр. Капка келәсе күтәрелгәнне ишетеп, әнисе йортка чыгып китте. Аның ачык тәрәзәдән кияү дип эндәшкәне ишетелде. Кайттыңмы кияү? Кер әйдә. Ана кеше шамасыз шат иде. Ул кызын ачуланды. Эй, бала, хәзер кайтып җитә дип әйтсә шунда. Кытым очты. Әллә бер хәл булганмы дип торам. Илдария сискәнеп куйды. Тәвәккәлләп, язмышыннан качарга җыенган иде бит инде менә. Нигә соң? Кара тылыптай сөйрәлеп, һаман аның артыннан килә ул. Нигә? Кай арада белеп өлгергән, кай арада кайтып та җиткән. Әйдә, керә тор кияү, мин хәзер. Ул лапас якка юнәлде. Ир җәһәт өйгә атлады. Нигә син һаман минем арттан йөрисең? Балалар артыннан кайттым мин. Барыбер җибәрмим аларны синең белән.
Ир озак кына идәнгә төбәлеп уйланып торды һәм күзләрен күтәреп хатынына карады. Алайса, үзем калырмын дип куйды. Болыннан кайтарып аударган пешәннең хуш исе бөтен җиһанга таралды. Ир борын канатларын киереп, сулый-сулый, сәнәгенә таянып, шактый озак кымшынмый торды. Кичке иңгер-меңгер көтүдән кайтып кергән сыер да хуш искә битараф булып узып китә алмады. Койрыгы белән як-ягына суккалый-суккалый чебен ширки куып, йомры тукран башларга иренен тидерде. Аннан мөгезләренә элеп, пешәнне чөеп үк җибәрде. Дип туклыкка түгел, бәлки табигать байлыгына сыклануын белдерде ахыры. Ир аны абзарга куалап кертте. Аннан да табигатьнең гүзәллеккә төренгән якты тирбәнешен сизгән җан иясе дип туктаусыз авыз чыгарып торды. Ир янә сәнәк сабына сөялеп, пешән өстендә күбәләкләр уйнавын, чебен ширки безләвен күзәтте. Матурлык кемгә генә кирәкми икән дип уйлап куйды ул. Шушы матур дөньядан кемнең китәсе килсен соң? Шул мәлдә аның күз алдыннан ерак-ераклардан калган күрше Наталья шәүләсе шуып үткәндәй булды. Аның яшисе килә иде. Кинәт капка ачылганга ир бераз сәерсенеп, сискәнеп китте. Көтү каршылап, хатыны белән нәни кызы кайтып керде. Алсу бантиклы кызы җиңел канатларын тибрәтеп уйнаган күбәләкләргә кушылып, пешән эченә кереп үк китте. Кулларын ике якка җилпеп җибәрде дә лып итеп артына утырды. Күбәләкләр талпына-талпына чәчләренә кунды. Кызчык үзе утырган пешән арасыннан ап-ак ромашка чәчкәсе табып алды. Аның якты канатларына нәни иреннәрен бүлтәйтеп үрә-үрә урыныннан торып басты. Әлеге бары тик матурлыкка гына үрелгән, һәммә ямгә сыкланып кына белгән нәни бармак очларын сак кына хәрәкәтләндереп, чәчкәләрнең тажына үрелде. Аның балалар бакчасыннан эләктереп кайткан сүзләре гаиләнең бер-берсенә тоташкан кылдан нечкә җепләре төсен җитәләндереп, үзгәртеп җибәргәндәй булды. «Любит, не любит» дип кабатлады ул. Өзелгән таҗлар тыгыз пешән арасына шуып төшеп югала тордылар. Ир белән хатын өнсез калып кызчыкны күзәтте. «Любит, не любит». Мәхәббәт кемгә кирәкми дип куйды ир, эштән генә пышынып. Мөгаен күңелгә моны табигать үзе саладыр. Ул хатынына сөеп күз сирпеп алды. Мәхәббәтсез яшәү микән соң ул? Бәлки яшим дип үз-үзеңне алдау гынадыр дип уйлады хатын. Чын йөрәге белән әрнеп һәм җиргә тибәлде. Еллар үтте дә үтте. Өйдә кышларын да, җәйләрен дә салкын булды. Иргә тишекләреннән һаман суык җил ирде. Ир ишеде һәм үзе дә аңламастан адашып китеп җылы эзләде. Тәнен, җанын изрәтерлек җылы җитми иде аңа. Иң мөһиме, ул аның үз өендә булуын тели иде. Фирүзә Җамалетдинова. Хыянәт. Билеттан бәхет эзләгән эшләпәле карчыкка төбәлеп, Илдария нәни кызының ромашка таҗлары йылкыган мәлен күз алдына китерде. Нишли икән инде ул анда хәзер? Әнием кайда дип елыйдыр мөгаен. Аның йөрәге өзелеп киткәндәй булды. Кинәт кулындагы бәхет качкан билетына күз төшереп алды. Бер булмагач булмый икән шул инде ул. Димәк, язмышым шушыдыр. Ул күрше Рамиснең сөйгән кызына өйләнеп, Себер якларындагы бер шәһәрдә бик бәхетле яшәп ятуын ишетте. Үзе дә аңа бары тик бәхет кенә теләр иде әлбәттә. Хатын кире борылырга дип килмәгән иде. Шәһәрдә урнашырга, берәр эш табарга иде исәбе. Аның инде каядыр барып, эш белешәсе дә килми башлады. Капкасыннан керүгә үк автобус билеты кадәрле дә бәхет вәгъдә итмәгән шәһәр аңа дошман булып күренде. Бәлки, әнисе дә хаклыдыр.
Ул аңа капкадан чыкканда, тәккәберлегеңне җиңми торып, сиңа бәхет елмаймас балам. Әйбәт иреңнең, балаларыңның кадерен белмисең бит. Кияүне ташласаң, бәхиллегем юк. Күзләреңне чытырдатып йомсаң, кояш та күренми ул. Гаиләңне ташласаң, салкын сөягемне тотасы булма дип, рәнҗешен әрни-әрни түгеп калды. Аның тормышка ашардай бер генә хыялы калган иде. Шәһәрдә яшәү. Ул муенына таш аскандай басып тора менә. Димәк, бу хыял да алдавыч кына микән инде? Димәк, аңа җимерелгән язмышы белән яшәү күпкә кулайрак. Ире, балалары, әнисе янында. Тагын ни кирәк инде кешегә? Ул үзенең шундый уйлар уйлый аларга сәләте булуына сөенеп тә куйды. Әлбәттә, үзе өчен түгел, балалары өчен. Ни дисәң дә, кешедән уят бит әле. Кая китүен бер көн әйтмәсәләр, 2 көн, аннары без капчыкта ятмый бит. Барыбер бер тишеп чыгар. Ирен, балаларын ташлаган диярләр. Аннан балаларын сагынырга да өлгерде инде ул. Хатын шәһәр үзәгенә таба якынлашып килүче автобустан төшеп калды да, тукталыш каршысындагы биек-биек салкын таш йортларга төбәлеп карады. Салкынлык. Болай да таныш бит инде ул миңа, дип уйлады. Нигәдер үткән кышта балта белән бәке кырыннан боз чукыган мәлен күз алдына китерде дә, кинәт уйлары бер мизгелгә булса да урынында катып калды. Хыянәткә кем гаепле соң, дип сорау бирде ул үз-үзенә бераздан. Бу сорауны ул ничә кат бирсә дә, җавабын ачык белә. Тәкәббер кылның да тантана итәсе килә. Әмма бар авырлык аның үзенә төшә икән шул дип, үз-үзен жәлләп, юатып куя иде. Бу юлысы да үзен жәлләүдән ерак китә алмады кебек. Һәм барыбер кайтыр юлга кире борылды. Аның тормышын яңа баштан башлыйсы килә. Һәм моңарчы гел ире киртә булып торадыр кебек тоела иде. Хәзер менә нигәдер алай уйларга да куркып калды. Урам тулы кеше, арада ник бер таныш йөз очрасын. Алар үз мәшәкатьләре белән әвәрә киләләр, хатынны бар дип тә белмиләр иде. Илдариягә кытычкыч куркыныч булып китте. Кеше кешегә бәрелгән бер мәлдә ничектер сәбәпсез шушы үтә дә ят дулкынга килеп эләккәндәй тоелды. Һәм бу дулкын һич тә аны өскә калкытып чыгарырга сәләтле дә, көчле дә түгел сыман иде. Хатын моны бөтен җаны белән сизде. Илдария башын күтәреп, зәңгәр күкләргә төбәлде. Әнә, тау тезмәләридәй ак болытлар төньяктан өерелеп йөзеп килә. Димәк, көн аяз булачак. Әнисе шулай диде балачагында. Димәк, җылытачак та әле. Автобус килеп туктады. Ишекләрен киереп ачып, көткән кешеләрнең һәммәсен иркен күңел белән сыйдырып, җиңел кузгалып китеп тә барды ул. Эшкә кереп баскач, Илдария иркен сулап куйды. Уллары, нәни кызы күз алдыннан йөгереп үткәндәй булды. Нарасыйларым минем, дип пышылдады хатын үз алдына гына. Яши алмам мин сездән башка. Яши алмам. Әнисе рәнҗүле сүзләре колак төбендә яңгырап киткәндәй тоелды. Бәхиллегем юк. Яхшы хатын яман ирне дә кеше итә. Хатын учына йомарлаган бәхетсез билетны автобусның ачык тәрәзәсеннән урамга ташлады. Ул һәммәсенә ризалашып, язмышына таба кайтып бара иде. Гөлназ Нәүмәтова укыды.